Hayırlı günler barыгызга да. Сезгә бер әйбер сөйләп китәсем килә. Менә бу арткы фонда шушындый йортлар бар. Бу Мерсин буйлап таралган дип тә әйтсәм була. Йортлар арасында, биек йортлар арасында менә шушындый ясалма йортларны күрергә була. Бу 2011 елда Сириядә гражданнар сугышы булды бит инде. Менә шул вакыттан соң күченеп килгән Сирия халкы инде бу. Турциядә дөресрәген әйтсәк, 4 миллионга якын Сирия халкы яши, беженецлар. Чөнки Турция беренче булып границаны ачкан Сирия халкына. Һәм алар монда бик күп. Алар Европада да бар. 40 меңләп Сирия халкы Германиядә, алар Иорданиядә бар. Төрле якын илләргә шулай таралганнар. Ник алар монда йортта яши дисәгез, Турция халкы Турцияның түрәләре дип әйтик инде. Аларга бернинди полномочия да бирмәй, аларның хукуклары юк монда. Бернинди хукук та юк. Аларны хәтта эшкә дә алмыйлар. Алар картон җыеп, лимонад шешәләре җыеп, шуларны тапшырып, үзләренә ашарга акча булдыралар. Менә шулай авыр яши монда Сирия халкы. Төрекләр үзләре туйган Сирия халкыннан. Ләкин аларны куып чыгара алмыйлар хәзер. Менә шундый хәлләр.